Biz bütün dünya Tatar хатын-кызларының Аккалфак оешмасы җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисова белән сөйләшәбез. Кадрия ханым, шундый бер сорау бар инде. Һәркемнең идеал хатын-кызы була. Әнисе, сеңлесе, яраткан кеше кебек. 21 гасырда гомумән хатын-кыз феминизация чамасында, чорында, ирләрне дә узган чорда, шул ук вакытта бераз гына кыерсытылганнар да бардыр инде ул. Нинди икәнсең ул? Милләткә глобализация баскан вакытта татар хатын-кызы шул мин идеал тутыра алмадым үзем. Ярдәм итегез безнең милләттәшләребезгә. Чын татар хатын-кызы нинди барга тиеш? Тышкы һәм ичке кыяфәте белән. Менә тышкы һәм ичке кыяфәте белән иң беренче минем әйтеп китәсем килә инде. Күз алдына китерәм мин. Хәзер бит инде без 21 гасырда яшибез. 21 гасырның 14 еллары. Күз алдына киләчәктә менә берничә ел үтәр. Күз алдында бик матур калфаклы, шундый матур күлмәкле ул. Алар итәкләр кигәннәрме, үзләренең өстәге пиджаклар беләнме, нинди булмасын, кешенең каядыр чыга торган, матур итеп йөри торган урында хатын-кыз калыбын үзебезнең татар милли киемнәре белән бизәргә тиештер дип уйлыйм. Мин әйтмим, ул кашаңгы елларны кире кайтарып шул киемне кияргә дип. Хәзер еллар үткән саен һәр нәрсә формаша бара, ул елга карап. Менә шуңа күрә безнең милли матур нәкышләребез бар. Менә калфак турында элек-электән безнең хатын-кызларыбыз калфак кигәннәр бит инде. Карагыз әле, абыстайлар яулык белән кулларын ябып, күлмәк белән шулай кигән бит инде хәзер. Мөселман татар хатын-кызлары бит. Сез менә калфак дисез, ул кичкенә әле җитмәсә. Менә ул Сезгә күренә, бу харам фәлән түгелме? Мин алай дип әйтмәс идем, чөнки менә сез кайсы гына китапларны алсагыз да, кайсы гына җилектә алсам. Менә Гаяз Исхакый турында инде сез бик күп беләсез, укыгансыз, күп кешеләр укый торгандыр дип әйтәм. Аның бик матур бер әйтеме бар. Калфак еллар үткән саен кичерәйгәннән-кичерәя барса да, калфак 20-21 гасырларда Парижның күргәзмә залларында урын алачак ди ул. Менә ул белеп тә, күреп тә әйткән дип уйлыйм. Чөнки хәзер менә без күп йөрибез, күп беләбез бит инде, кызлар белән очрашабыз гимназияларда. Һәрбер кызның теләге калфак кию. Менә яулык белән биләүгә килгәндә, ул без бит инде беркем дә ачылана алмыйбыз. Һәм битәрләй алмыйбыз. Мәсәлән, мин үзем битәрләй алмыйм. Чөнки без бит аларга, яшьләргә үрнәк күрсәтмибез. Кем үрнәк күрсәтә, кем үз артыннан өнди, яшьләр шуңа ярып китә. Әгәр дә без менә бер төркем хатын-кызлар, гомумән инде менә ак калфак әгъзалары дип әйтимме соң инде, без калфаклар киеп шундый үзебезнең матур бизәкле, үзебезнең күлмәкләребездә, үзебезнең калыбыбызда шундый киемнәрдә йөртә башлыйбыз икән, кызларыбыз безгә ирешәк, милләт аналары ирешәк. Гыйлем ягынан ир-атны тәрбияләргә буламы, ул өйрәтерлек буламы, буйсынып аска карап кына утырамы? Юк. Әгәр дә аска карап кына утыра торган хатын-кыз була икән, буйсынып кына, ул безнең шырның хатын-кызы була алмый. Ул билгеле булган заманнар, андый шырларда булган, ләкин безнең шырның хатын-кызы алай булырга тиеш түгел. Ул белемле дә, һәм инде үзенә бер профессиядә булырга тиеш аның, киләчәген аның профессиясыз хатын-кызны күз алдына китерегез. Ул күп әйтелә хәзер. Дини гыйлем алучыларда хатын-кыз өйдә утырырга тиеш. Һәм белемсез өйдә генә утырган хатын-кыз нинди балага нинди тәрбия бирә ала? Менә шул вакытта безнең менә Раиздин Фәхретдин дигән үзебезнең шундый галимебез бар бит инде. Мен тормыш галиме дип әйтәсем килә мин аны утырда. Менә аның бик матур китабы бар. Җәмәгуль Кәлим шәхесе дигән шәрхе. Һәм бу китапны мин киләчәккә әйтәсем килә хатын-кызларга. Бу безнең өстәл китабыбыз булырга тиеш. Анда бик матур фикерләр әйтелгән. Һәм инде менә без бөтен шушы булган гомумән мәгариф министры, менә безнең бөтен дөнья татар конгрессы бар. Безнең бөтен дөнья татар конгрессында шушы ак калфак оешмасы эшли. Без инде шушы ак калфак оешмасы белән бөтен дөнья конгрессы исеменнән бик күп җирләрдә булабыз. Һәм бергәлектә мәгариф министрлыгы, мәдәният министрлыгы, безнең президент аппараты да, чөнки дәүләт советы да гомумән бергәлектә бик матур эшлибез дип әйтәләм. Чөнки хәзер безгә аерым бер программалар төзеп, үзебезнең нәрсә теләвебезне ачыклап, һәм нәрсәдән башларга теләвебезне ачыклап, бөтенсен шәрехләп бетергә кирәк. Һәм инде президент аппараты да безнең менә президентыбыз 8 март вакытларында бөтен хатын-кызларны җыя, журналистларны җыя, ул юкка гына түгел бит. Хатын-кыз шәхсенә
Барыбер хөрмәт юк дип әйтә алмыйм мин. Ләкин әйтәсем килә, депутатлар арасында татар милли җанлы хатын-кызлар да булырга тиеш. Депутатлар арасында. Чөнки депутатларның Хәзергә күпмерәк? Хәзергә мин күп дип әйтмәс идем. Ул да хатын-кызлар бар, ләкин менә татарча белүче, татарча анда баралар. Ләкин, мәсәлән, мин үземә, менә шушы Ак калфак оешмасына үземә дигән сүземне дөрес әйтмәдем бу очракта, Ак калфак оешмасына әгъза итеп депутат хатын-кызны. Ул бит инде Казан шәһәрендә. Сезгә киләчәктә хатын-кызны иҗтимагый сәяси эшкә җәлеп итүгә дә тагы да күбрәк эшләргә кирәк һәм өстәгеләр белән дә сөйләшергә кирәк. Сүздә юк. Андый безгә тәкъдимнәр кирәк булачак. Насип булсын. Менә шундый. Амин. Амин шулай булсын. Тәрәккыятькә барырга. Амин шулай булсын.